Махачкалаға келіп жеттік. Қазір такси күтеміз, ала берса. Солқын екен. Такси белән киттек Махачкала шәһәренә. Безнең анда Фаберликның үзәк офисы урнашкан. Менә шунда барып, карап кайтырга иде исәбебез. Кирпич, смотрите, девушка, кирпич. Самый большой мечеть будет? Это Махачкале? Да. Строится, да? Вообще в Дагестане. Там будет самый большой. Сулейман Керимов на нее выделил там 300 миллионов. 300 миллионов? Но только никак они не закончат это. Ведь хоть 300 миллионов выделишь им ход. Мы же не знаем, как правильно у вас называется блюдо. Ну, если вам, например, чудушки нужны, вот наберите в гугле. Качи называется. Там К, твердый знак. Там. Мясоед. Из сушеного, из куриного, из говяжьего, из баранины. Да, баранина тоже хорошо. Короче, однообразие надоедает постоянно. У нас целая ферма мяса своего. Смотрите, приблизительно 2000 показывает Хасавюрт. Приблизительно. А так там от точки тоже зависит, да, там. Может это начало, может Нам тот Киев конец. нужен. А Киев? Да, это гостиница Киев. Гостиница. В Хасавюрте? Да. Яндекс тоже заставляет не купили. Вы завтра едете, Хасавюрт? Здрасте. Никого нет, что ли, сделать? Никого нет? Ниһаят, без Фаберликның үзәк офисында. Менә безнең директорыбызның үзәк офисында Гүзәл белән һәм тагын беребез бар әле. Менә монысы безнең кайдан? Азнакайдан. Сәламнәр. Менә Махачкаланы күрсәтеп алыйм әле сезгә. Менә тәрәздән карыйбыз сезнең белән бик матур шундый шәһәр. Офиста эшләп алдык та, бераз эшләребезне бетердек тә. Чыгып киттек Махачкаланың шушы үзәк урамы буйлап. Кайда да булса кирип, ашап, соңыннан инде Хасавюрт шәһәренә кузгалырга иде исәбебез, кызлар. Ниндәй мебельләре бар? Сагынам да нәрсә юк. Махачкалада шундый жылы. Аптека. Монда бераз күренми икән. Тегендә Хасавюртта булмас микән соң берәр кибер? Юк. Килеп тә җиттек Хасавюрт шәһәренә дә 2 бүлмәле квартира сөйләшкән идек. Менә без шунда. Монда шундый зур икән бу. Хәзер кирик әле. Акай икән соң моны уты.
Менә ута. Монда менә шундый кухнясы бар. Шундый әйбәт кенә кухня. Шундый зур коридор. Монда нәрсәләр бар? Ой, залда бик зур икәнме? Галәмәт бик зур квартира. Квартира снимать итәргә булдык. Кызлар белән урнашабыз. Алгашкы урнашып ятабыз, кызлар шундый утырып су чәскәләр. Монда шундый кызык. Кая кермә хәлен бөтенләй бер рәхәтләнеп алып йөрим. Мен кызымда шундый калдым. Монда шундый рәхәт авылдан киттем, чыктым. Кибеттән. Так, монда бу нинди су булды икән? Bilmiyorum. Sen salgınında ilgili nişe kırıyor da Ben ne bir istiyorum. Я вас как она. Sen kim? Güzel. Şey koyarız, şey koyarga gibi yapalım. Махачкалага килеп, анда йөреп, офиска барып, үзәк офиска директорның офисына шул ашап, такси белән инде Хасафюрт дигән шәһәргә килдек. Әле менә монда урнашып кына йөрибез. Эт булдык. Кремнән шулай урнашабыз. Иртәгә инде безнең шикелләтендә ял итүбез Хасафюрт шәһәрендә булачак. Менә бу Хасафюрт иртәсе безнең кызлар. Без бүген беренче көнебезне кундык. Тәрәзәдән карагач, менә шундый күренеш күренә безнең. Монда җәй көне матурдыр. Хәзер мин сезгә башка якында күрсәтәм. Бу якта инде машиналар тора, менә ниндидер зур йортлар. Безнең монда ерак түгел генә парк бар, шундый зур. Үзенчә Хасафюрт шәһәре ул кечкенә генә шәһәр. Ләкин шулай да менә теге мин чагыштырыр идем, әзрәк теге Төркиядәге кайбер илләр була бит. Үзләренең йортлар белән тора торган шуңа охшаган. Күп кенә менә йортларда виноград үсә икән монда дип карадык. Менә монда да күрше өйдә виноград үсә торган, шундый матур итеп ясап куйганнар. Эш буенча килсәк тә без вакытыбызны бушка үткәрмик дип, сәяхәткә дә чыгып керергә уйладык. Һәм менә иртәнге яктан инде гид водитель белән без бергәләшеп чыгып киттек. Экскурсия. Новоиспеченный муж, когда привел ее к отцу, что он ему сказал, папе сказал? Просто она не хочет со мной жить? Кызыгы беләсезме нәрсә булды миңа? Гид безгә нәрсә диде? Дагыстанда ир-егетләр үзләренең троюродный сеңелләренә өйләнәләр икән. Шулай ук двоюродный сеңелләргә өйләнү дә шулай ук бик еш күзәтелә. Ни өчен шулай? Дагестан халкы алар бер-берсеннән туганлык җепселләрен ерагайтаслары килми, шуңа күрә алар һәрвакыт якынайып үзләрен җыеп торалар икән. Безнең яратабыз бит инде әйтергә кланнар белән йөриләр дип. Менә алар берәр нәрсә булса, ярты сәгать эчендә 50 кеше җыела безнең ди. Туйларында 1000 нәп кеше утыра икән.
Шундай искиткеч жердә инде без. Сулакский каньон. Шундай матурлык монда. Хәзер әле без тауга таба барабыз. Карап барысын да күзләп дигәндәй. Шундай искиткеч монда кафениялар да бар, кафелар да бар. Нәрсә генә юк. Җәй көне тагын да матуррак диделәр монда кызлар. Без инде бүген иртә таңнан килдек. Шуңа күрә әле монда менә күрәсез Инде дә булса, Дагестанның менә шундый истәлекле әйберләре кирәк иде. Апаең гына килеп, Магнитлар монда. тезеп, Димон сувенирларны тезеп, эшләп утырам. Инде кызык әйберләр. Нинди матур сувенирлар монда. Брелоклар, Сувенирчикларны монда Дагестан дигән. Дагестан дип Шундай. ошайтып язылган. Искиткеч бүләкләр алып кайтырга, кемгә кирәк. Магнитлар бар монда. Сулакский каньон. Менә шундай магнитлар да бар, Сулакский каньон дигән. Шундай рәхәт. Шундай матурлык. Күрсәтим сезгә дә. Ай, аска карыйсың. Куркыта. Хотели покататься. По этой дороге мы едем туда, хотели. Это внизу старые зубутли 70-е годы. Полностью разрушено. Но в 2000-е годы начал возвращаться. Он вернулся где-то 15-20 земель и уже построил заново. А это внизу тоже где огороды. Каян спускаться монда аска таба каян төшергәсең? Без разница, что моннан төшәргә. Тут вообще аска төшәргә кирәк. Да, осторожно, бурык дигән. Килгән ишегендә аска төшмисең. Тапма шунда бик тау. Галәбет монда кызлар. Төшик. Йөрәбез аска. Туктап булмый. Бик шундай. Сезгә бик куркыныч, бик аскалык төшеп булмый. Иң аска төшсәң, анда инде катерлар белән йөри торган җир. Бик матур монда. Шундай матурлык монда. Ай. Төштек. Менә менүләр авыр икән. Хәл калмады минем. Бик. Йөринде шайтырып. Хәлемәс. Җиле бар, повязканы кигәнем. Кулакка барыбер салкынчак кебек. Ну, һава төшенә карап, безнең 9 май шикелле монда. Шундый җылы. 20 градуслар бардыр. 25-кә җитә. Көндез диләр ахырсы. Ничек сиңа таулар?
Ah. Başına bile gittik. Güzel, sen nişik? Шикарно bizde. Barıqsa da xeyirli günler. Biz yolumuza devam ederiz. Попробуйте. Это кукуруза, да, а тут только возьму. Кукурузу, груша вяленая, пожалуйста. Попробуйте, все можно пробовать. Жареный Переводом тоже кукурузның можно. тәннелігі. Темный кукуруза бірінші тапқыраушы мен. Да. Қыздырылған бола ма екен, мен бекер ойда, но Это ошап варенье қарадым енді. айва. Сейчас. Вот у меня мусор, дорогая. Я возьму миндаль. Баларығыз мында оқшаш шилер. 150, 100 Ана и 150. миндальдан әлемде вареньлар жасап қойғандар. Мында ана Это получается 450 тапеталар. и 150 тоже. Кафелар да бар мында. Бұл Сулакский каньон қызлар. 550. Бик матур жер. Бик іссі бүгін. Иногда у меня тоже не работает голова. У нас голова отдыхает, не отдыхает. Было всего лишь вареного хозяйства. Ну, потихоньку строят. Какой домик красивый. Прям Ты аккуратненький лайма. Главное, бірінші этажы тауға тірелген, а екінші этажы прям лишен купол лесом. Красиво. Да, мы тоже красоту видели. Просто все. Это все Әлі машины. түсіреміз енді оларсы. Я просто нету за это. Специально сделан для туристов. Да, вот эти вот кафе. Получается. Просто, да, туристов. Бывает, вот я сейчас не проверю, наверное, скажу. Не снос, а вот, Там не надо. да, вот именно от Если этих это участков. Это бывает в горах при ливневых дождях. Это бывает перепад. А здесь вот не так. Ливни дождя вот ничего не было. Вот как стоят, вот до сих пор стоят. Ничего с ними не стало. Турцияда тоже жила.
Казахстан не было, наверное, такого. Вопрос, конечно, но мы сейчас... Да, мало. Конечно, никто не мыслит село и новое село, а огромное село, в котором живут. Дома такие маленькие. Да, небольшие. А есть чуть дальше сейчас будут большие дома. Здесь? Да. Наверное, большие. С одной стороны, прям края обрыва, и они дом построили. Я бы умерла. Выходишь в огород, да, там ничего нет. А там уже путак, да? И сразу вниз. Вот это дома. Строили они дом. Большие дома не строились. Почему? Потому что тяжело было их отапливать. Вот, считай. Шушында яшәп яталар тау итәгендә. Эшләп төшмичә. Куркыныч җирдә урнашкан өйләре. Некоторые, они, конечно, старые дома уже убирают, новые возводят, но до сих пор остались старые. Вот эти. Да. Куда мы Айва спитали, агачы чәчәк аткан. Алма агачка охшаган бу. Без шундый бер кызык җиргә барабыз хәзер. Там наверху ветер был даже. И за счет М, гор, да. за счет гор ветра не бывает. Да, здесь жарко прям даже. Я думаю, в такой погоде не заболеет она. Она просто боится. Такое пропустит она. Красота. Просто такая красота там внутри. Мгм. Бигрәк матур мондайны. Кара син суның матурлыгын. Киттек әйдә, жилетлар киябез. Хәзер без жилетлар киябез. Ha? Все поднялись, ребят. Все поднялись, все довольны. И спроси у них, а Беру тебе тоже. обязательно надо спросить. Рейлюш, Девочки, мальчики, телефоны, очки не забывайте здесь. Все, друзья, моя группа, давайте отсюда пройдем по лестнице. Алина? Сюда, наверх. Все, салам алейкум. Давай от души, один. Счастливо вам, девочки. Счастливо. куртсам да. Түшәм. Шундай кызык монда Дагестанда. Берничә төрле милләт яши икән монда. Аварлар, лезгиннар,
шундый төрле һәм алар бер-берсе белән рус телендә аралашалар, чөнки бик күп төрле милләт вәкилләре яшәсә дә, алар бер-берсенең телләрен аңламыйлар икән. Менә кызларны көтеп торганда, әз генә сезнең белән аралашып алам. Шундый матур яклар минем хыялым иде. Менә шушы Кавказ якларына эләгергә, менә шушы тауларны карарга. Миңа бик ошый кызлар, мин бик шатмын. Менә Төркиягә барган идем бит инде, менә Төркиягә барасы килми хәзер мин. Монда менә карап бетерәсе җирләр бик күп. Менә без бер генә көнлек тур алдык бүген, чөнки без эш буенча бит инде килдек. Бик ошый миңа кызлар. Она не будет. Уперлась в спину. Не холодно же. Какой холод, не знаю, жара. Расцвела сердцу коснуться чужим рукам.
Оттуда сверху поведите ветер. А дайте на родниковой воды наберем. Идите туда вперед. Вперед. Давай воду. Не расслабились под конец. Вам еще по лестнице подняться. Банана, а? Нет, это парковочный просад. Посадка работает только летом. Нет, сейчас не работает. Спасибо большое. Спасибо. Вам приятного аппетита. Дома мы готовим такие вещи. Это для нас Мушкалар ашап чыктык та, менә карап йөрибез. Мәчетләр шундый кечкенә. Ул инде шул туристлар йөргән җирдәге инде мәчет, зур түгел. Шунда кереп намаз укучылар булса намаз укыйлар. Иртәдән кичкә кадәр менә шулай йөреп, сәяхәт кылып, яңадан квартирабызга кайтып барабыз. Иртәгә безнең форум, шуңа да әзерләнергә кирәк. Бик ошады, бер көнлек сәяхәтебез бик шәп булды. Ә без киттек Хасавюрт шәһәренә форумга әзерләнергә.